Юлия Арташинаға ашығыш ярдәм керек. 10 айлық сабыйның әнисендә 4-нче стадиядәге ашқазынның яман шише. Хәзер ул Германиядә Юлияның гомерен коткарып калу өчен махсус препаратлар белән дәвалыйлар, аларны сатып алуга акча кирәк. Нәни Богдан әнисен бик сагына. Малай әнисенең фотосурәтләренә озак карап тора. Сабыйның әнисен бер айдан артык күргәне юк инде. Юлия Арташина Германиядә дәвалана. Аның өчен бу соңгы өмет. Диагноз 4-нче дәрәҗәдәге ашказаны яман шише. Хәле көннән-көн авырая бара. Дәвалануга кирәкле 20 миллион сум акча әле җыелып бетмәгән. Югры хәйрия фонды ярдәме белән Германия клиникасы Юлияны дәваларга алынды. Дәвалауга 7 миллион ярым сум җыелды. Социаль челтәрләрдәге марафоннар шулай ук сезнең ярдәм белән шул кадәр акча тупланган. Мне очень хочется жить и проводить каждую секунду своего времени с моим сыном. Для меня сейчас каждая секунда, она очень ценная. Юлия 3 курс химиотерапия курсын ала. Препаратлар махсус лаборатория шартларында әзерләнә. Дарулар өчен якын арада түләргә кирәк. Югыйса фармакология компаниясе аларны клиникага бирүдән туктата. Яшь хатынның гомерен саклап калырга кирәк. Дәвалануны үзәргә ярамый. Өстәмә тикшерүләр үткәрү өчен тагын 20 000 евро акча кирәк була. Кирәкле сумманың бер өлеше җыелган инде. Тагын 1 миллион 300 000 сум кирәк. Бүген акча җыюның соңгы көне. Юлия кирәкле сумманы җыеп бетеп, тиешле дәвалау курсын алуына өметләнә. Дәвалау курсын узып, яраткан улы Богданны кочагына алып сөю теләге бик көчле аның. Ләйлә Зайнуллина, Ралина Абрамова, Татарстан яңалыклары.